Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шафигуллина. Исәнмесез бүгенге программада. Урып җыю алдыңгылары, хуҗалыкларның иң яхшы комбайнчылары акчалата премияләр һәм районның рәхмәт хатлары белән билгеләп үтелде. Яна ак күлмәк чәчәк бәйләме һәм җылы вәгъдәләр. Гыйлметдиновлар 65 ел элек булган туй хатирәләрен искә ала. Гаилә тимер туйларын бәйрәм итә. Матур һәм биек Лениногорскида чаңгыда трамплиннан сикерү буенча ярышлар узды. Иңеңнәр исеме өчен илнең төрле почмагыннан килгән спортчылар көрәште. Әлмәт районы кырларында уңыш җыю дәвам итә һәм традиция буенча биредә урак алдыңгыларын хөрмәтлиләр. Иң яхшы комбайнчыларны акчалата премияләр һәм башкарма комитетының рәхмәт хаты белән бүләкләделәр. Механизаторлар август башыннан үз хуҗалыкларында суктырылган ашлык буенча иң югары нәтиҗәләр күрсәткән. Давай, поздравляем. Молодец, передовик. Ярыш хуҗалыгында 3 алдыңгы комбайнчыны бүләклиләр. Алар иң зур күрсәткечләргә ия булган. Урып җыю башланганнан бирле 900-дән алып 1120 тоннага кадәр ашлык суктырганнар. Алар арасында Шамил Алимов та бар. Ул иң күп уңыш җыйган 1120 тонна. Казанышларны тану бик мөһим ди механизатор. Ул тагын да яхшырак эшләргә тәргеш бирә. Әлмәт районы башлыгы Тимур Нугуманов хуҗалык комбайнчыларына хезмәтләре өчен рәхмәт белдерде. Иңнәргә премия да каралган. Вадим, поздравляю. Молодец, давай. Комбайнчыларның эшләре әле байтак. Уҗым һәм сабан бодайым, арпа, кара бодай, борчак, рапс һәм комбагыш җыялар. Шул ук көнне Чагылтау, Зәй һәм Чишмә хуҗалыклары комбайнчылары да билгеләп үтелде. Басуларда игенчеләр сезон башланганнан бирле 400-дән алып 645 тоннага кадәр ашлык суктырган. Зәй районына эш сәфәре белән Татарстан премьер-министры Алексей Песошин, шулай ук республиканың авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров килде. Беренче чиратта алар урып җыю эшләренең барышы белән танышты. Тулырак киләсе сюжетта. 23 августта Зәйгә эш сәфәре белән Татарстан Республикасы премьер-министры Алексей Песошин, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров килде. Аларны район башлыгы Разиф Кәримов озатып йөрде. Кунаклар беренче булып Зәй шикәр агрофирмасы басуына тукталдылар. Разиф Галеевич Зәй районы авыл хуҗалыгының эш барышы белән таныштырды. Алексей Песошин районда төп культураларның берсе булган шикәр чөгендере казу барышы белән дә кызыксынды. Идет накопление примерно 4,5 тысяч тонн. Завозим 2-3-дневный запас и начинаем уже лобеса сезон. С вашей легкой руки, с вашего приезда получается. Кунаклар Чыбыклы авылы янәшәсендә авыл хуҗалыгы продукцияләре җитештерүчеләренең күргәзмәсе белән дә таныштылар, механизаторлар белән аралаштылар. Премьер-министрның мактау сүзләре районыбызның иртә яздан кара көзгәчә басуда булган барлык эшчеләргә авыл хуҗалыгы белгечләренә багышлана. Еще раз хочу поблагодарить вас за работу. Не только тех, кто в полях, но и тех, кто на соцобъектах работает. Бүгенге көндә районда көзге бодай суктыру тәмамлау алдында кайбер хуҗалыкларда игенчеләр арпа җыю эше белән мәшгульләр. Адилә Бирханова, Денис Сипатов, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Бөгелмә полицейскийлары аңлы рәвештә сәламәтлеккә авыр зыян салуда шикләнүчеләрне тоткарлаган. 62 яшьлек ир танышы белән низагка кергән һәм корсагына пычак белән чәнчегән. Ашыгыч ярдәм хезмәте зыян күрүчене тән җәрәхәтләре белән хастаханәгә озаткан. Тиздән хокук сакчылары элек хөкем ителгән бер кайда эшләмәүче бөгелмәне тоткарлаган. Иратның пычагы да табылган. Җинаять эше кузгатылган, шикләнүчене кулга алганнар иратка 10 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителү куркынычы яный. Озакай районының Карамалы авылында озак еллар колхоз рәисе булып эшләгән Әнәс Җиһангиров истәлегенә мемориаль такта ачылды. Анда район җитәкчелеге, легендар шәхеснең хезмәттәшләре, туганнары, балалары һәм ветераннар катнашты. Әнәс Җиһангиров 1939 елның 1 январында Урсай Ключ авылында дөньяга килә. Мәктәпне тәмамлагач колхозда терлекче булып эшлим, атлар карыйм. 3 ел армия сафларында хезмәт итеп офицер булып кайта. Энесе белән бергә Казан авыл хуҗалыгы институтына укыра керәм. Аны кызыл диплом белән тәмамлыйм. 20 елдан артык җитәкче булып эшләгән, шушы бөтен булган биналарны, клубларны, мәктәпләрне, йортларны, фермаларны, амбарларны аның вакытында төзелгән. Чарага Әнәс Шакир улын хөрмәт итеп аның якыннары, авыл халкы белән бергә хезмәттәшләр дә килгән иде. Шуны әйтәсем килә, как кеше отличник шей. Аның белән рәхәтләнеп бөтен җәмәгать сөйләшеп, бөтен эшне эшләп була бергә. Ул эшләгән чорда барлык торак пунктларында су линиясе үткәрелә, юллар салына. Әнәс Җиһангиров ярдәме белән Тымытык авылында катнаш азык заводы төзелә. Фидакар хезмәт иясенең исеме мәңгеләштерелеп, истәлек тактасына язылды. Кеше алгышларыбызны бүләк итәбез һәм инде шушы
Тормыш иптәше Мәсгудә ханым белән бергә алар 2 бала тәрбиялиләр. Бүгенге көндә улар Нәфис Ознакайда яши. Кызлар Нәфисә Казан шәһәрендә. Безнең әти буларак шын әти иде. Ул инде үзен бүтән җанын, тәнен балалар дип, оныклар дип наша яшәгән кеше. Ул инде үзен кайгыртмыйдыр. Эш ягыннан караганда ул шын коммунист булды. Әти үзе исән вакытта шушы мондый хәл булыр дип бөтенләй башына да китермәгән хәлләр бит инде бу. Үзенә әйтсәк, елап та җибәргән булыр иде дип уйлап торам. Бик зур рәхмәт. Бу истәлекле көндә туган көннәрен билгеләп үтүчеләргә хезмәт алдынгыларына дипломнар һәм бүләкләр тапшырылды. Наҗия апа, чын күңелебездән котлыйбыз сезне. Зәйдә яшәүче Гыйльметдиновлар гаиләсе тимер туйларын билгеләп үтте. Бәйрәм җирле ЗАГСта узды. Адилә Борханова 65 ел бергә иң куеп яшәүче пар белән танышып кайтты. 65 елдан соң янәдән Актуй күлмәге чәчәк бәйләме һәм бер-берсенә вәгъдәләр. Зәйдә яшәүче Әнисә һәм Илһам Гыйльметдиновлар үзләренең тимер туйларын билгеләп үттеләр. Бергә гаилә корып сикелтәле юллар аша үткәндә дә кулны кулдан ычкындырмый атлауларына 65 ел булган. Тагын күп еллар бергә гомер кичерергә вәгъдәләр бирешеп, Зәй районының мактаулы гаиләләре китабына үзләренең имзаларын да куйдылар. Агым су кебек бер артлы үткән еллар Әнисә апа белән Илһам абыйның мәхәббәтләрен ныгыткан гына. Бүгенге көндә бердән бер кызлары онук-онукчыкларының кадер-хөрмәтендә яшиләр. Изге теләкләр, матур сүзләр бары тик алар хөрмәтенә яңгырады бу көнне. Без дә Гыйльметдиновларга кызыл туйларына кадәр яшәргә насыйп булсын дигән теләктә калабыз. Адилә Борханова, Дин Сипатов, Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре. Әлбәттә, нефтчеләр көнен бәйрәм итү программасы билгеле булды. Чаралар 3 сентябрьдә берничә мәйданчыкта узачак. Ленин мәйданында иртәнге сәгать 10-да театрлаштырылган тамаша һәм бәйрәм парады башлана. Шунда ук 12-нче яртыда Евгений Дятлов, Гүзәл Уразова, Илдар Хакимов, Узорица фолк төркеме һәм башка артистлар катнашында концерт көтелә. Гагарин урамында мөмкинлекләр территориясе урам активлыгы сәгать 11-дән кичке 5-кә кадәр дәвам итәчәк. Сәнәгать скверында сәгать 11-дән кичке 6-га кадәр шәһәр халкын һәм кунакларын урам мәдәнияте фестивале көтә. Аның кысаларында экстремаль спорт төрләре буенча ярышлар һәм хип-хоп бию батлы узачак. Юбилейный спорт сарае каршындагы мәйданда 12-дән кичке 5-кә кадәр конкурс буенча күрсәтмә чыгышлар һәм Татнефть яшь хезмәткәрләренең һөнәри осталык конкурсы узачак. Шәһәр паркында сәгать 4-тә Рөстәм Асаев, Зәйнәп Фәрхетдинова һәм башка артистлар катнашында музыкаль концерт башлана. Каракүз скверында төштән кичке 6-га кадәр кунакларны Сандугай Сайрар Илем фестивале лауреатлары музыкаль номерлар белән сөендерәчәк. 6-нчы яртыда нефтчеләр мәйданында бәйрәм Амаш һәм Рок Привет төркемнәре концерты белән дәвам итәчәк. Кичәнең төп кунаклары буларак Григорий Лепс һәм Баста чакырылган. Лениногорскида традицион матурлык очышлары бөтен Россия ярышлары узды. Анда 6 шәһәрдән яшь сикерүчеләр, 14 яшькә кадәрге үсмерләр һәм кызлар катнашты. Краснодар крае командасы тренеры Юрий Голубенко старт алдыннан соңгы киңәшләрен бирә. Кайчандыр аның бер тәрбияләнүчесе Ирма Махиня беренче сикерүен нәкъ менә Лениногорскида башкарган. Сочи спортчысы Пекин Олимпиадасында чоңгыда трамплиннан сикерү буенча Россия командасы составына керә һәм дөнья беренчелегенең көмеш призеры исеменә лаек була. Юрий Голубенко ярышларга инде 4нче җыелмасын алып килә. Тәрбияләнүчеләре 9-12 яшьләрдәге 7 спортчы. Аларның 4-се К29, 3-се беренче тапкыр К48 трамплиннан сикерәчәк. Балалар ел ярым гына шөгыльләнә. Тренер сүзләренчә, Краснодар краенда Лениногорскидагы кебек тренировкалар өчен шартлар юк. Шуңа күрә аның чемпионнарны тәрбияләүнең үз методикасы бар. Физик әзерлек һәм техника өстендә өйдә эшлиләр. Осталыкны балалар башка шәһәрдә җыеннар вакытында арттыра. Спорт мастеры булу һәм Россия җыелма командасына эләгү турында Сочи спортчысы Виолетта Трифунович хыяллана. 12 яшьлек кыз гаиләсендә сикерүчеләр командасы үсеп килә. Бу ярышларда аның белән бергә Виолеттаның туганы да чыгыш ясый. Краснодарлардан тыш медальләр өчен Казан, Уфа, Красноярск, Магадан һәм әлбәттә Лениногорск спортчылары көрәште. Барлыгы 60 катнашучы. Ярыш нәтиҗәләре буенча күпчелек призлы урыннарны Лениногорскилар яулады. Медальләргә Уфаның 3 спортчысы лаек булды. Шулай ук призерлар арасында 2 Казанлы, берешәр Сочи һәм Красноярск командалары вәкилләре дә бар. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән телекомпаниянең рәсми сайтында таныша аласыз. Без һәр социаль челтәрләрдә бар хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар кабат очрашканга кадәр. Исән-имин булыгыз.